Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Казан беренче тапкыр бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре спорт уеннарын кабул итәргә әзерләнә. Уеннар 4-11 сентябрьдә республика башкаласында узарга тиеш. Ярышларга әзерлекнең ничек баруы турында хөкүмәт йортында Татарстанның спорт министры Владимир Леонов сөйләде. Уеннар шәһәрнең 11 спорт объектында үткәрелә. Шулай ук ярышларның рәсми сайтында ярышларның трансляцияләүне дә оештыралар. Ярышларны урыннарда карау мөмкинлеге була. 12 августтан трибуналары булган объектларда билетлар сатыла башлый. Бу турнирда 16 спорт төре буенча барлыгы 184 комплект медаль бирелә. Все объекты включены в реестр, всероссийский реестр. Ярышларда Россияны да кертеп 10 ил вәкиле катнаша. 16 спорт төре буенча 1500 спортчының катнашуы көтелә. Токиода яңарак кына җәйге олимпиада тәмамлану сәбәпле без катнашучыларның яшен 23 кадәр чикләүләрне керттек. Безгә яшүсмерләр килә. Деревня универсиады.